Авыл хуҗалыгында терлек азыгы әзерләү кампаниясы дәвам итә. Бу атнада безнең иҗат төркеме Саба җәмгыятенең сатыш филиалында барган кыр эшләре белән танышып кайтты. Биредә бүгенге көндә соңгы гектарларда күп еллыкларны синажга салу бара. Бер үк вакытта көзгә җир әзерләүгә дә кирешкәннәр. Хуҗалык икенче икмәк бәрәңге үстерү белән дә шөгыльләнә. Быелгы корылык шартларында сугару системаларында эшкә җигәргә туры килә. Барсы хакында да тулырак без әзерләгән хәбәрдә. Күктә болытлар куера, яңгыр турында хәбәр салып каргалар оча, беркү эссе һава. Әмма булар эштән туктарга сәбәп түгел. Кыр караплары, тимер атлар бер генә минутта туктап тормый алга бара. Саба җәмгыятенең сатыш филиалында беренче укустан терлек азыгы әзерләү эшләре соңгы гектарларны куа. Бер комбайнга 6 КАМАЗ машинасы өзеклектәр булдырмый басу чокыр арасын урап торалар. 50 гектарлы бу басуга алар иртән кирешәләр. Арпа, солы, борчак, катыш, 1 еллык үлән быел уңышы белән сер бирми. Покослар начар түгел. Гектар чыгышы елына күрә яхшы ди агроном Ризат Габдрахманов. Ул менә әле дә хуҗалык җитәкчесе Раил Шаймарданов белән шул хакта сөйләшә. Безнең бүгенге көнгә 9200 тонна синаж салынды. Шуның 4200 тоннасы күп еллык үләннәр иде. 3600 тоннасы 1 еллык үләннәр һәм 1600 тоннасы Сабаның комбикорма синаж чокырына ташып салынды. Күргәнебезчә, һава торышлары, явым төшемнәр бик куандырмаса даган, шулай да быелгы яшел массаны мин начар дип әйтә алмасым. Күп еллык үләннәр безнең мәйданга, уртача мәйданга 65-70 центнердан, 1 еллык үләннәр 95-100 центнердан артык уңыш чыкты инде. Чокырда да эш кайный дияргә кирәк. Аларның икесе ферма тирәли урнашкан, берсе инде тулган. Аны технологияләрне саклап, каплап та куйганнар. Хуҗалык алдында 1950 баш мөгезле эретерлеккә азык запасы хәзерләү бурычы тора. Дөрес узган елгы запаслары да бар. Ел елга охшамый. Булганын югалтуларсыз җыеп алу төп максат ди зоотехник Ленар Вәлиев. Ул биредәге эш барышын үзенең контролендә тута. Азык туплау булыр дип үмитләнәбез инде. Бу узган караганда охшамый түгел. Туклыклы азык әзерләү сыйфатта продукция җитештерү белән генә кире кайтарыла торган хезмәт. Яхшы ашаган сыерлар да күп сөт белән кинәндерә. Сатышлылар бүгенге көндә 640 баш сыердан 13 тонна сөт савып, аны дәүләткә озаталар. Мондый продукциялелеккә алар үз тырышлыклары белән аз чыгымнар чыгарып, югары протеинлы чит азык өстәмәләре кулланмыйча, югары сыйфатлы корма, синаж, печән хәзерләп ирешәләр. Хуҗалык күп еллардан бирле бәрәңге игү белән дә шөгыльләнә. Мамалай авылы янәшәсендәге амбар артларындагы бу җирләр сугаруга көйләнгән. Биредә күп еллыклар мәйданы 90 гектарны били. Орлыгын чит илдән кайтарып чәчкәннәр, шуңа кадерләп су сибеп кенә үстерәләр. Кадерләгән җир ашы белән кинәндергән. Беренче укуста аннан гектарыннан 70 центнер уңыш җыеп ала алганнар. Инде менә икенче катыда куе булып күтәрелеп килә. Шулай су белән үстергәндә 3нче кат синажда өметтә, каршы якта бәрәңге үсә. Без монда Невский сортлы бәрәңге утырттык. Һәм инде без монда 2010 елгы корылык елыннан соң монда су сиптерү агрегатлары кайтып урнаштырылган иде. Һәр даим ел сайын шушы куешларга су сибелеп тора. Һәм быел да инде яңгырлар булмау сәбәпле көн сайын диярлек су сибелеп торды. Менә шушы үләннәргә һәм бәрәңгегә без су сиптердек. Монда бәрәңге буразнасына 15-20 сантиметрга безнең су үтеп керә. Мин моны инде урожайность алганда бик файдалы булыр дип өметләнеп калам инде.
Сугару туфракның уңдырышлыгын күтәрү өчен алыштыргысыз гамәл. Аның өчен янәшә сулык булу мөһим. Бу очракта сатышчыларга янәшә аккан Миша елгасы коткару чарасы. Бәрәңгедә дым җитәрлек булганы күренеп тора. Сабаклары куе, яшел, чәчәктә бөрүдә утыралар. Узган ел бәрәңге уңышы гектарыннан 165 центнер чыккан. Быел да ким булмас дип өметләнәләр. Сугару системасын 2010 елдагы корылык вакытында көйләп куйганнар. Насосы тора, аны трактор белән төшереп куябыз. Менә бу катушкаларны трактор су сибә торган өлешен басуга кертеп китә дигән, аны 21 сәгатьтә кире җыеп, сибеп, кире кайтарып бетерә инде үзенә. Бер кат шуны сибеп чыкканнан соң без яңадан трубаларын ышкындырып, трактор белән икенче җиргә күчереп, яңадан шулык системаны трактор су сибә торган башын тагылап кертеп китә дигән, һәм 21 сәгатьтә яңадан менә бу катушка җыеп алып чыга инде. Безнең үләндә су сиптерә торган фрегат тора бит инде зурысы, ансы бер крокны 4 көн буе әйләнә инде. Анда икенче төрлек система, но барыбер дә шушы суны без елгадан алабыз. Елга суы йомшаграк су бит инде, барыбер файдасы күп инде. Сугару системасының операторы Рафил Фәрхулин. Ул аның көйле эшчәнлеген тәэмин итеп тора. Ә инде су сипмәгән көннәрдә тракторга утырып җир эшкәртә. Сатышлылар сенажга алынган мәйданнарны артыннан ук көзгө чәчүгә әзерләргә керешкәннәр. Рубин агрегаты белән җир эшкәртәбез. Бу менә 100 гектарлы басу. Менә җегетләр кичә инде сенажга кармасмесен алып бетерделәр. Шул менә бүген иртәдән Аллага тапшырып шунда җир эшкәртергә кердем инде. Безнең инде 2 көнлек эш алла бирсәм, аннан соң бу әле безнең тагын бер кат эшкәртеләчәк. Ул эшкәртелүен чәчү алдыннан була инде. Хуҗалык көзге культураларны 600 гектарда чәчүне планлаштыра. Аның 150 гектары бодай, 450-се арыш булырга тиеш. Бүгенге көндә 300 гектар мәйданны дискатор белән эшкәртеп чыкканнар. Менә шулай хезмәт куйган кыр хезмәтчәннәрен кухняда эшләүчеләр тәмле сыйларыннан өзмиләр. Көнгә 2 тапкыр аларга ашау китерәләр. Тамак ялгау белән кабат руль артына ашкыналар. Авыл хуҗалыгында һәр көн ашыктыра.